Минем исемем Илгиз Шайхразиев, мин җырчы, һәм мин сиңа терәк булырга әзер. Минем өчен терәк ул кай вакытта, тормышта абынып барганда, тотынып кала торган бер яисә кеше, яисә күренеш. Менә минемчә ул синнән ныклырак булырга тиеш, яисә ныклырак кебек тоелырга тиеш. Шул вакытта гына терәк ярдәм итә ала һәм сиңа егылмаска, тотынып калырга бер терәк булырга мөмкин. Минем бар иде комплексларым дип әйтик инде. Ул да булса, менә мин бер 5нче классларга, 6нчы классларга кадәр мин үземнең менә шушындый рыжий булганыма бик борчыла идем. Бөтенесенең кара чәче, яисә әзрәк кенә анда сорырак чәч. Ә минеке вообще шундый кызыл ут кебек. Һәм мин мәктәптә миннән кала шундый җирән чәчле балалар юк иде, һәм мин үземне менә бөтенесе миңа карап тора кебек иде. Миңа ул ошамый иде. Һәм мин дөресен әйтәм, мин хәтта елаганымны хәтерлим. Менә чөнки ул бала чакта сиңа ул бик мөһим кебек тоела. Менә яшүсмер чакта бик мөһим кебек тоела. Шундый әйберләр. Чөнки әле минемчә менә баш мие әле җитлеге бетмәгән, аңлап бетермәгән һәм ул этаптан бәлки үтәргә кирәктер. Менә мин шуны әйтә алам. Минем сыйныфташлар, минем дуслар бер кайчан да мине рыжий дип әйткән булмады. Әйтсәләр дә аларны яратып әйтәләр иде. Мин яратып әйткәнгә бер кайчан үпкәләми идем. Менә булай иде, менә теге параллель класслардан җыен теге малайлар, кемнәр миңа менә шулай дип әйтеп китәләр иде. Миңа әти бер тапкыр бәләкәй чакта әйтте: "Улым, сиңа рыжий дисәләр, син аның чәченә кара даган, кара булса, брюнет дип әйт" диде. Әзрәк кенә бүтән төстә булса, блондин дип әйт. Менә шул булыр сезнең бәхәсегез. Чөнки син, улым, рыжий, ул брюнет, тегесе блондин. Әйдәгез бер-берегезне шулай атагыз диде ул миңа. Һәм мин аңа матур итеп әйткәнгә борчылмыйдым. Мин бәләкәй чакта, гомумән менә яшүсмер чакта һәм әле университетта укыганда да тотлыга идем. Мин бик каты тотлыга идем. Моның сәбәбен беркем белми. Ләкин мине әтиләрем, әниләрем йөрттеләр әзрәк кенә шунда җылытып, нитеп, шундый сеансларга йөрттеләр. Бәлки аның да бәлки түгел, аның ярдәме әлбәттә килгән. Һәм мин бәлки шунлыктан җырлый башлаганмындыр, минем монда массажлар ясап, ниләр ясап, минем барысы да шулай ачылгандыр бәлки. Яисә мин менә шулай җыр белән шөгыльләнеп, сәхнә алдына чыгып, кеше алдына чыгып, шушы каушавымны бетереп, тотлыгымны бәлки бетергәнмен. Шулай дип әйтә алам. Бу да минем өчен бик борчулы хәл иде бәләкәй чакта, чөнки мин яшүсмер чакта да, чөнки мин әйтәсе килгән сүземне җүнләп әйтә алмый идем, вакытында әйтә алмый идем. Һәм шулай, ләкин минем дусларым, минем классташларым мине ул яктан менә искә төшерә алмыйм, шуны хәтле мине рәнҗеткәннәрен истә түгел. Минем очракта шулай барысы да яхшырак формада булуы, минем тотлыгым белән, минем рыжий булуым белән, ул бәлки классташларның, дусларымның һәм безнең бәлки укытучыларыбызның
безнең мөхитнең нидер бер матур, рәтле булуыдыр дип уйлыйм. Бар иде инде арасында шундый мизгелләр, ләкин шул ук вакытта менә минем дусларым, двордагы дусларым инде һәм минем классташларым ничектер ул моментны яисә мине яклыйлар иде, яисә игътибар итмә дип мине ничектер алып китәләр иде ул урыннан. Менә шуңа күрә дуслар кирәктер. Әле мин үзем дә, бәлки мин үзем дә, һәм мин уйлап куям, алай әйтергә ярамыйдыр дип, мин үзем дә яхшы кеше идем дип. Ләкин мин беркайчан да кешегә начарлык теләгәнем булмады. Мин тыйнак идем, гади идем, кирәк булса ярдәмгә килә идем. Бәлки ул әзрәк кенә үзеннән дә торадыр. Һәм мин бик каты кайгыга батмый идем нигәдер. Менә булган, әйткән, мин ничектер бәләкәй чактан ук мин үземнең психикамны күрәсең шулай яклаганмын, мин тиз онытам. Нәрсәдер була икән, мин аны бер 10 минуттан соң инде всё дип мин аны кит миннән, минем янда булма, минем белән аралашма, мин анда бүтән бармыйм, ул дворгамы, яисә ул компаниягамы. Менә мин үземне шулай яклап, менә шушы яшькә хәтле җиткердем. Димәк, бу бик уңышлы ысул. Әйткәнне эшләргә ярата торган кеше идем мин. Менә миңа әйттеләр, укытучы менә шулай эшлә дип, мин аны эшлидем. Мин ничектер кеше белән конфликтка керергә яратмый идем. Мин әле тагын, мәсәлән, укытучы икән, мин аның белән, ул минем укытучы, мин аның укучысы, менә шулай, шундый мөнәсәбәттә булырга ярата идем. Чөнки кайбер укытучылар белән бик якынайсаң, ул сиңа күбрәк таләп итә башлый, ничектер сиңа менә ниндидер бер җылы хисләре белән синнән тагын да күбрәк таләп итә башларга мөмкин. Шуңа күрә мин әйткәнне генә эшләргә ярата торган кеше, миннән сорамаганны бик эшләмим. Укытучылар белән менә безнең заманда ничек иде ул? Менә мин киссәгез кисерсез, калдырсагыз калдырырсыз. Безнең заманда шулай иде. Укытучы берәр ситуацияда мине, мәсәлән, обижать итсә, мин аны кайтып әтигә сөйләмидем, чөнки әти үзен гаепле дип әйтә иде. Менә безнең заманда шулай иде. Хәзер ничек микән мин белмим. Ләкин менә шундый бер хәл бар иде. Ул бәлки безне ныгыткандыр да әзрәк кенә андый очракларда кайтып сөйләп йөрмәскә, белмим. Нәрсә булгандыр? Бүген әниләр мәктәпкә баралар. Мәсәлән, шундый бер хәл. Мин шәһәр читендә үстем, анда шәһәр читенә көненә бер тапкыр гына бер автобус бара иде. 2 тапкыр инде. Мин аның беренчесенә өлгермәсәм, икенчесен бик озак көтәргә туры килә иде. Мәктәптә яисә утыра идем, я шунда кайдыр урамда йөри идем кышларын. Һәм минем әзрәк кенә үсә бара, мин дәрестән сорап китергә китә башлый идем. Мәсәлән, 5 минутка гына мин сорыйм, һәм мин чабам шул остановкага һәм өлгерәм инде. Кыскасы, мин бер укытучыдан шулай сорадым, һәм ул мине җибәрмәде. Һәм ул мине махсус җибәрмәде, чөнки мин аннан 10 минут кала, дәрес 10 минут кала исенә төшердем. 5 минут кала исенә төшердем, ул мине җибәрмәде. Звонок шалтырады, мин өлгермәдем, һәм мин тагын 3 сәгать әле көттем шул автобусны. Менә шул мине бик нык рәнҗетте, һәм мин һаман да аңламыйм ни өчен. Лариса Николаевна, сез мине җибәрмәдегез. Менә шулай итеп рәнҗетергә ярамый кешеләрне, дуслар. Менә мин уйлап торам, әгәр дә мин ничә ел үткәч тәген шушы хәлне искә төшергәнмен икән, димәк, бу мине рәнҗеткән, димәк, бу минем белән хаксыз гамәл булган. Мин менә
андай хәлләр бар ул, тик мин аны бит менә сез соргач кына искә төшердем. Ә болай мин аны турында уйлап йөрмим. Бәхетле булыгыз, Лариса Николаевна. Менә мин кыска әйтеп кенә бер ситуация сөйлим. Мәктәптә без бер минем дустым бар иде, классташым. Без аның белән сер уйнаша идек менә. Уйныйбыз. Һәм бер заман менә белмим, мине ничектер менә шулай итеп теге уен белән мин мавыгып, онытып, мин тоттым да моның портфелен тәрәзәдән ыргыттым. Һәм ул миңа бер сүз дә әйтмәде. Әле бөтен класс тынды. Шул ук момент беркем дә миңа ник аны ыргыттың да дип әйтмәде. Беркем дә миңа молодец ыргыттың да демәде. Менә калдым тәрәзә янында мин, һәм тәрәзә артында аның портфеле. Һәм минем дустым 5 секунд карап торгандыр миңа. Чыгып китте класстан, бу инде тәнәфес вакыты иде. Чыгып китте класстан, күрәсең мәктәптән чыгып, портфелне алып, кире керде. Менә бу минем өчен бик авыр булды. Миңа әлбәттә аның алдында бик оят булды. Миңа оят булды бөтен класс алдында. Кызлар минем белән сөйләшми башладылар. Ну менә ничектер ул вакытта, ул ничәнче класс булган микән инде, мин әле зур классларда түгел инде бу. Мин ничектер класс алдында гафу үтенү дигән уй башка да килмәгәндер, ләкин ул минем белән шулай ук сөйләшмәде. Көн беткәнчә хәтле. Икенче көнне тагын шулай килде, мәктәпкә ярар. Һәм өйгә кайтканда мин аңа ияреп киттем дә сөйләшеп киттем аның белән. Ул да минем белән сөйләшеп китте. Алай гафу ит дигәнне хәтерләмим, ләкин ул минем белән сөйләшеп китүе һәм мин аның белән тагын да дус булырга теләвем инде минем өчен ул мине гафу иткәндер дигән бер ситуация булды. Соңыннан инде классташлар дагы безне бергә тагын бергә ха-ха-ха-хи дип йөргәнне күргәч, классташлар да аңлагандыр инде. Аха, димәк, булар үзара аңлашканнар, димәк, барысы да яхшы. Менә шул моментта мин аңладым. Мин кешене рәнҗеттем. Параллель класста бар иде бер малай, ул әзрәк кенә үзенчәлекле иде. Аның теге ябык иде һәм аның классташлары мин аңлавымча, аның классташлары аны әзрәк кенә аннан көлгәннәр микән бәлки ничектер аны менә буллинг дип әйтәләр бүгенге көндә. Шундый очрак булгандыр. Менә минем нигәдер ул вакытта ук башымда гел уй бар иде. Нишләпсең син аңа белмим анда. Портфелең белән аңлатмыйсың. Алай эшләргә ярамый дип. Мин өйрәтмим хәзер балаларны сугышыгыз дип әйтмим, ләкин кайчакта вакытында туктатып калырга белергә кирәк андый очракны. Әгәр дә бар шундый теге психически бик каты кешеләр, алар яисә юмор белән җиңәләр. Менә шундый буллинг башлана икән, юмор белән итеп, алар аңа үзенә кайтарып җиңәләр. Яисә алар бүтән яктан психически алар бик ныклы каты, алар менә үзенең карашы белән дә җиңә алар. Ә кемгәдер аңлату өчен синең портфелеңдәге китаплар күп булуы кирәк. Иң беренче тапкыр мин гашыйк булдым балалар бакчасында. Аның исеме Оксана иде. Бәләкәй чакта шундый бер әкият бар иде. Ул әкиятның исеме хәтерләмим, анда шундый ракушка, өчеп йөри торган ракушка иде. Советлар Союзында төшерелгән кино. Анда Роксана исемле принцесса бар иде. Һәм мин хәтерлим аны хәзер Оксана исеме икәнен, ә мин аны Роксана дип йөртә идем. Чөнки ул минем өчен күрәсең принцесса булган.
һәм менә мин аның белән һәм мен уйлап әле искә төшерәм мин аны. Ни өчен мин аңа гашык булганмын икән? Чөнки без аның белән биидек. Мин куян, ә ул кемдер булгандыр, принцесса булган иде ул минем өчен. Мин куян, ә ул принцесса. Без аның белән биегәнбез һәм мин аңа гашык булган идем. Икенче тапкыр мин гашык булдым. Һәрберсен сөйләрмен дип уйламагыз. Монда бик озак вакыт узачак. Менә мәктәптә башлангыч курсларда мин шулай гашык булдым бер кызга. Ләкин ул утыра иде иң арткы партада. Һәм мин нигәдер алдарак утырган инде күрәсең. Һәм мин башымны гел шунда бора арып бетә идем. Һәм башлангыч сыйныфларның укытучысы мин хәтерим буланы сизгән иде. Минем шулай гел ул кызга карап торганын. Исемен әйтмим. Чөнки ул хәзер кияүдәдер, балалары бардыр, минде алай ярамыйдыр. Соңыннан булды инде аннарсын яшүсмер чакта гашык булулар. Ул бик матур күренеш. Соңыннан үсә торганда, үсә барганда бер 8-нче, бәлки 9-нчы классларда мин гашык булдым бер классташ кызына. Аны белмим. Минем уйлавымча, аны мин генә белә идем, ләкин мин барыбер сиздем. Минем дуслар аның турында да белделәр. Мин ул минем янымда утырды. Менә бер парта, ул минем янымда утыра иде. Һәм мин дәрес буе очраклы гына булса да аңа карый идем. Мин аның янына утыра идем, мин ничектер менә аңа игътибарымны күрсәтә идем. Тик менә ничектер барып җитмәгән бит менә шул моментка. Мин үземнең хисләремне әйтү моментына. Төрле кешенең төрлечә инде. Шын мәхәббәт икәнен аңлау. Мин бер көннәрдән бер көне дип әйтим инде, элегрәк инде. Шундый бер уйга килдем. Шын мәхәббәт ул нык шын булса, менә синең кешең булса, ул авырдан килми. Синең кешең ул сиңа үзе килә. Әгәр дә син аныкы, ул синеке икән, сез бер нинди авырлыкларсыз бер-берегез белән кавыша алырга тиешсез. Әгәр дә бер кеше мәк дип йөри икән, син аңа артыннан барасың икән, ник кирәген ул сиңа һаман мәк дип йөри. Бу синең генә мәхәббәтең аңа карата. Аның сиңа карата мәхәббәт булмагач, сәер. Ике кеше берсе-берсен ярата икән, менә ул вакытта шын мәхәббәт һәм алар ничек тә булса кавыша. Тегендә өстә кавышалар дип язылган икән, җирдә кавышу авыр булырга тиеш түгел. Әгәр дә ул авыр икән, әгәр дә елаклар, ниндидер бер истерикалар һәм авырлыклар сиңа ул мәхәббәт рәнҗетә икән сине, нигә мәхәббәт рәнҗетергә тиеш түгел? Мәхәббәт ул күтәрергә тиеш. Ул сиңа көч бирергә тиеш, сезгә көч бирергә тиеш. Икегез икән, сез бергә икән. Менә ул матур булырга тиеш, ул бәхет бирергә тиеш. Мәхәббәт авырлыклар китерә икән, ул так себе. 14 яшьләрдә мин шигырьләр яза башладым иң беренче. Әлбәттә шигырьләр мәхәббәт турында, нәрсә турында уйлый инде яшь егет. Һәм мин уйлыйм, мәхәббәт турында уйлый башлаганга күрә дә егетләр шигырьләр яза башлый, гитарада уйный башлый, аларның менә шундый иҗат, аларның шундый җаннары куәтләнеп китә. Чөнки мәхәббәт ул һаман да көч биреп тора, куәт биреп тора, терәк булып тора. Менә мин инде яза идем җырлар. Мин исемнәрен әйтмим инде, бүтән классташлар бибелде дияшәкләр.
Менә шул кыз мине берникадәр вакыт хыяллар дөньясында йөздереп, минем иҗатымның чыганагы булды. Минем әти-әнием менә чынлап әйтәм, гел мине куәтләп тордылар, минем мин нәрсә беләндер шөгыльләнә башлыйм икән, алар миңа ярар бар дип әйтәләр иде. Бердә мине былай бул, тегеләй бул, былай эшлә. Иң күп әйткән сүзләре яхшы кеше бул. Яхшы кеше бул, акыллы бул, матур гына анда, яме, һәм сәгать 10-да өйдә бул. 9-да. 9-да без инде 9-нчы яртта без өйдә идек, 9-да без инде йокларга ята идек. 11-нче класска хәтле безнең железно шулай булды. Аннан соң инде мин университетка укырга Казанга килгәч, бүтән тормыш башланды. Но анда да миңа әйтте, улым, син акыллы малай, мин синең өчен борчылмыйм диде. Менә ул да әтием ягыннан, минем әти-әнием ягыннан миңа булган ышанулары мине әллә кайда әллә инде юлларга йөртмәде. Чөнки мин белдем, әти миңа ышана бит, мин бит инде хәзер әтинең ышануын акларга тиеш дип, мин ничектер менә турырак барырга тырыштым тормыш юлыннан. Беләсезме, минем шушы музыкант булырга теләгемне, минем шулай җырчы булырга теләгемне минем туганнарым, әбиләрем, бабайларым, дусларым, гомумән минем янда булган кеше берсе дә аптырамады, чөнки алар белделәр, ишеттеләр минем ничә ел дәврендә сәхнәдә җырлап йөргәнемне. Һәм күрәсең, шуның хәтле куркыныч җырламаганмын. Берсе дә миңа әйтмәде, ой, юк, син бара да күрмәгән дип әйтмәде. Ничектер менә ярар, без сиңа ярдәм итәрбез дип кенә тордылар миңа. Дусларым да. Минем әле бер дус кызы шигырьләр яза иде. Ул миңа һәм җырлар яза иде. Ул миңа мин сиңа җырларны бүләк итәм дип шулай куәтләп мине бүтән минем дусларым мине Казанга җибәрделәр. Әлбәттә, әти-әни һәм туганнар, якын туганнар, ул бик зур терәк. Ләкин кай чакта әти-әнигә яисә синең якын туган, хәтта бер туганыңа да сөйли алмый торган шундый вакыйгалар була. Һәм ни өчен син аларга сөйли алмыйсың? Чөнки алар менә нәкъ синең янында яши торган кешеләр. Син аларга сөйләсәң, бәлки уят табылырга мөмкин, бәлки ничектер уңайсыз булырга мөмкин. Сиңа алар белән әле алга таба яшәргә кирәк. Һәм шуңа күрә булырга тиеш шундый дус, кем ничектер менә читтән карый ала синең проблемаңа, синең ситуацияңа. Һәм Аллага шөкер, мин язмышыма рәхмәтлемен. Минем янымда гел яхшы, акыллы, яисә хәтта просто тыңлый белә торган кешеләр була иде. Кай чакта ситуацияны аңлау өчен хәтта киңәш тә кирәкмидер, бәлки. Менә син янында ул тыңлап утыра, син аңа үзең сөйлисең, һәм сөйләгән вакытта ук син аны үзең ишетәсең, һәм синең баш миең аны ничектер теге полкаларга куеп, син аны сөйләп бетерәсең дә, аңладым, все, бер сүз дә әйтмә, мин үзем барам да үзем хәл итәм дип, син күрер өчен генә дә синең янында тыйнак кына тыңлап утыра торган кеше кирәк. Менә әлбәттә без кешеләр кеше арасында гына кеше була алабыз. Менә әзрәк кенә хакитеп алам. Менә песиләр кеше белән үссә, ул песи булып кала. Этләр кеше белән үссә, ул барыбер эт булып кала. Менә шундый очраклар бар, кайчан кешеләр, мәсәлән, Маугли, Тарзан, менә
кеше шундый зат, ул бүтән хайваннар белән яшәсә, ул үзен шул хайван дип уйлый башлый. Шуңа күрә кешеләр арасында яшәргә кирәк, кешеләр белән аралашырга кирәк, һәм кешеләр арасында яшәү ул бик күңелле. Ә күңелле кешеләр арасында яшәү тагын да күңеллерәк. Минем бер туган апам бар, ул миннән 2 яшькә өлкәнрәк, 2 елга. Без аның белән бик күңелле үстек. Без аның белән көлешә идек тә, без аның белән урындыклар да аша иде, вообще күңелле иде. Башта ул мине җиңә иде, әле бер ничәнче кыска хәтлек ул миннән биегрәк иде. Аннан соң ул миннән курка башлады, чөнки үсә бара мин аннан биегә идем, ул бәләкәй калды. Һәм соңыннан инде ул әзрәк кенә үзен тыйнаграк тота башлады минем белән. Ә болай без аның белән урамда да, каядыр дворда булсынмы, авылда, клубта булсынмы, без аның белән бергә идек, чөнки безгә әниләр әйтәләр иде, аерым йөрмәгез, бергә кайтыгыз дийләр иде. Менә без барыбер бер тирәдәрәк йөридек һәм икебез бергә кайта идек. Я ул мине көтә иде, капка алдында, авылда, я мин аны көтә идем. Тагын бер ситуация түгел, менә шундый ситуациялар була иде. Минем апа мине мәктәптә мине яклый иде. Ул минем өчен апа ул шундый көчле кеше минем апа. Ул даже абыйдан теге минем двоюродный абыйларым да бар, минем 2 туган абыйларым да бар. Минем апа алардан да көчлерәк. Любой абыйны нәвәйтеп куя торган апа ул минем. Без апа белән бик дус идек, чөнки безнең уртак дошманнар бар иде. Ул да булса, әти белән әни. Юк, бу шаяру. Мин бер кашанда апаны хәтерләмим. Мин апаны әти әни алдында издавать иткәнемне хәтерләмим. Шулай ук апа да минем каядыр нәрсәдер ялгышлыклар эшләгәнне әти әнигә әйтмиде. Ләкин без бер-беребезне шантажировать итә идек. Менә әйтәм. Мәсәлән, анда минем 2 конфет, апаның 2 конфет, апа миннән 1 конфетны сорый. Мин аңа бирмәсәм, ул әйтә. Ну, шундый, беләсең, ул шундый уен да, ул бит нидер бер рәнҗетү түгел, мин хәтерләмим үземне шулай. Я апамны рәнҗеткәнне хәтерләмим, апам мине рәнҗеткәнне хәтерләмим. Без ничектер бергә үстек. Шулай барадыр инде. Һаман да без апа белән бик мөнәсәбәт безнең бик шәп, без бер-беребезгә җин приколлар җибәреп, көлешеп. Минем әти әнием бер кашанда минем алай тәмәке тартканны белмәделәр. Мин инде үзем күрәсең, аларны рәнҗетүдән курыкканмын. Чөнки мин хәтта хәтерлим, мин курка идем, әтиемнең миңа карата булган теге ачуы түгел, әтине, әнине үпкәләтергә курка идем. Мин бер кашан берәрсә эшлим икән, менә булай бит теге нәрсәдер анда. Алар мине ачуламыйлар иде, алар миңа карыйлар иде. Дип чыгып китәләр иде. Һәм ул кычкырудан да, мине әрләүдән дә катырак миңа аңлата иде. Мин әниемне үпкәләттем. Димәк, барып, әдән гафу үтенергә кирәк. Әтиемне үпкәләттем. Ул бит, мин бүтән диалогны күрәсең үзем эшләгәнмен. Ул бит минем өчен, ул мине мәктәптән каршы ала, ашарга пешерә. Мин гафу итегез. Минем өчен мин алар белмиләр иде. Әтием, әнием, әгәр дә сез моны карыйсыз икән, мин сездән гафу үтенәм, мин бүтән алай эшләмим.
Мен бір заман енді яшөсмір болырға да мүмкін енді мектептің соңғы класстарында деп айтайын енді мауығып кеттім тәмәкі білән. Ол енді алай бик көп прямо теге паровоз кебек болмады. Ол бір шунда тегені мені гына болды енді бұл. Ләкин менә мен бит әле жыр белән шөгыльләнәйдем. Тавыш, миңа тавыш кирәк. Һәм мин менә хәзер барам университетка укырга, җырчы булырга барам Казанга дигән уй белән яши башлагач, мин Казанга килгәннең беренче көнендә мин ул әйберне үземнең рационымнан чыгардым. Менә бу минем үземнең карар иде. Бу минем сәламәтлегемне бер чоту иде. Һәм менә минем алга таба, менә минем тавышым булсын, үпкәләрем дөрес эшләсен дигән бер карар белән һәм сәламәтлегем булсын дигән нокта булды бу минем шул күренешләргә. Инде минем теге дустар түгел, танышлар күбесе юкка чыкты. Мин тартмый башлагач. Чөнки безнең уртак эшебез юк. Димәк, алар шуның хәтле минем дустлар да булганнар. Чөнки алар менә безнең уртак эшебез шул төтенләү генә булган күрәсең. Якын дуслар күбесе уйланды. Күбесе хәзер тартмый. Ул бит әле беләсезме, менә яшүсмер чакта ул шундый теге үзеңне олы кебек хис итә башлыйсың, теге үскән кебек хис итә башлыйсың. Һәм ул менә шундый психологически шундый алдау үзеңне. Менә мәсәлән, мин дә берәр ул яшьтә берәр егетнең тартып торганын күрәм икән, ул курыкмыйча тарта. Димәк, ул ничектер менә миннән текәрәк кебек тоела. Һәм мин дә бәлки ялгышып, аның кебек буласы килеп, бәлки миннән дә олырак классларда булган егетләргә охшарга теләп, мин шуны белән мавыгып киткәнмендер. Чөнки бу бит рискованный эш, беләсезме? Бу укытучылардан яшереп, алар бит ачулана, әниләреңнән яшереп, мин менә шуның хәтле рисковый, мин аны яшерә алам анда. Менә үсә баргач ул шундый мәгънәсез уйлар, фикерләр. Менә һәм күбесе инде менә 20 яшьтән соң күбесе ташлады. Чөнки ул кирәк әйбер түгел, ул мөһим әйбер түгел. Дөньяда бар матуррак, мөһимрәк һәм кызыклырак күренешләр. Менә үзеңне тәмәке тартып, яисә кайдадыр эчемлекләр эчеп, сүгенеп, сөйләшеп, ул беләсезме, ул бит шундый теге хайваннарда кебек, стадный шундый берни, кемдер альфа буласы килә, ул сүгенеп тә җибәрә. Сүгенә икән бу диергә, можеш син беләсеңме? Курыкмыйча, яисә укытучылар белән анда нитеп сөйләшеп, алардан да өстен күрсәтеп, алар уйлыйлар, менә мин альфа, мин бөтен өсөн монда. Юк инде, ул альфалар хәзер менә инде бу яшькә, менә минем яшүсмер чагымдагы альфалар кая алар? Гади кешеләр, алар эшлиләр, кемдер акылына килгән, кемдер кызганычка каршы һаман дворда дип йөри, беләсең, пацаннар белән яши, инде 40 яшьлек мужиклар һаман үзен шулай тоталар. Бик кызганыч күренеш. Мин менә вакыт узып барганда гына, вакыт узгач кына мин кайчакта үземнән сорыйм. Мәсәлән, мәктәпне бетергәч, мин монда килдем университетка. Һәм мин общежитиедә яшәмәдем. Мин яшәдем бер апаның фатирында, бер бүлмә
бір бүлмә яллап тұрдым енді, әйме? Апа деп енді әби болды енді ол. Ол шундай ақыллы әби иде, ол бір қашында миңа ачуланмый иде. Мин үзем дә күрәсең шундай тыйнак булганмын. Мин менә уйлап торам, әгәр дә мин общежитиега эләгеп, анда белән компаниялар белән йөреп киткән булсам, бәлки әзрәк бүтәнрәк тә минем булыр иде университетның беренче курслары. Ә мин нигәдер менә өйрәнәм җырларга, укыйм университетта, әллә кая йөрмим, булгандыр инде анда туда-суда барып кайту. Ничектер үземне ура! Иреклеккә чыктым, хәзер былай эшләргә ярый, тегеләй эшләргә ярый дигән минем андай бер булмады. Миңа ул күрәсең аны хәтле кылыкта булмагандыр. Минем укыйсы килә иде, минем җырлыйсы килә иде, минем беләсе килә иде. Нәрсә ул, ничек ул, мин нәрсә һәм мин ничек эшли алам, нәрсә эшли алам, менә шул миңа кызык иде. Хәзерге яшүсмерләр турында сөйләгәндә, мин әле һаман да үземне алар ниенә кертәм, беләсезме? Алар кастысына ничек әйтергә, алар эпохасына кертәм. Мин әле һаман үсмәгән кебек үзем. Монысы бер күренеш. Икенче яктан, минемчә, хәзерге яшьләр, хәзерге яшүсмерләр, алар бик текә. Алар интернетта яхшы эшли алалар. Аларның үзләренең нидер бер комьюнитилары бар. Алар кызыксыналар, лекциялар тыңлыйлар, алар психология белән кызыксыналар. Алар белән сөйләшсәң, алар бик алга таба киткән кебек. Чөнки ул яшьләрдә без әле анда белмим, таш тибеп йөридек диде дворда. Ул яктан алар, ләкин бу, минемчә, аның бәлки генә бер куркынышы да бар. Интернетта хәзер нәрсә генә юк. Һәм тагын бер куркыныч бар. Интернетта әле бар олы кешеләр. Алар теләсә нәрсә язалар интернетта, комментарийларда. Менә яшьләрдән мин андый хейт бер кашанда күргәнем юк. Менә хейт бара өлкән кешеләрдән. Гафу итегез мине, өлкән абыйлар, өлкән апалар. Тик бу минем шундый бер күзәтү. Яшьләр бик ачык. Алар моны да үзләренә алалар. Тегене дә алалар. Минемчә, яшьләр һәр заман, ул 50-нче елларда да шул булган, 60-нчы елларда да, 70-нче, 80-нче, 90-нчы, һәр заманның яшьләре прогресс булган. Менә без дәген әйдәгез иреклек бирик безнең яшүсмерләребезгә, яшьләребезгә, шушы дөньяны күрергә, ашырга, яратырга һәм безнең илебезне, безнең дөньябызны алга таба сөрергә, алдарга ярдәм генә итик. Минемчә, әгәр дә сез, мәсәлән, 9-нчы класста икән, яисә 8-нче класста икән, әлеге видеоны карыйсыз икән, үзегезнең скилларыгызны хәзерге яшьтән үк инде эзли башлагыз. Һәм әти-әниләргә дә шундый киңәш, балаларыгызның нидер бер ниләрен менә монда ыргытыгыз, тегендә ыргытыгыз, һәм ул үзеннән үзе ачыла. Һөнәрне сайлап алуда минем киңәш нәрсә ошый. Нәрсә ошый. Әлбәттә, бар шундый һөнәр, нәрсә кирәк. Безнең тормышта кирәк белән ошый еш вакытта түгел. Кай чакта бергә туры килми. Менә шуңа күрә дә минем кайбер күп дусларым башта әтиләре, әниләре әйткән җиргә барып укыйлар, аннарсын аны бетергәч, бүтән университетка барып, үзләре теләгәнне эшлиләр. Һәм мин бута бетердем инде, әлбәттә, барыгызны да. Ләкин мин былай итеп җавап бирәм, күңелең
нәрсә тели, менә шул һөнәрне син сайласаң, ул вакытта ул һөнәр сиңа ял гына булачак. Ул эш тә сиңа ял булачак. Мәсәлән, мин менә бу музыка белән шөгыльләнәм. Чарли Чаплин әйткән бит. Чарли Чаплин әйткән аны, кем әйткән? Чарли Чаплин, я мин теге бергә кеше кебек. Чарли Чаплин әйткән. Ярар, улай әйтәбез. Бер акыллы кеше әйткән. Әгәр дә яраткан шөгылең белән шөгыльләнсәң, яраткан эшеңдә эшләсәң, син бер көндә эшләмәячәксең. Шуңа күрә яраткан эштә булыгыз, яраткан кешеләр белән, матур күңелле кешеләр белән яшәгез. Һәм бәхетле булыгыз шуның белән. Әлбәттә, тормышта төрле хәлләр була. Һәм без төрле хәлләр белән, төрле хәлләр алдында, төрле проблемалар алдында менә булай дип килеп басабыз һәм безгә аларны хәл итәргә кирәк, әйме? Һәм минем барды шундый бер заман, мин ул авырлыклардан шулай дип уйлаганмын, нигә шулай дип уйлаганмын инде, бик авыр итеп үземнең күңелемә алганмын дип, мин аларның бәһәсен төшерә идем, аларның дәрәҗәсен төшерә идем. Ул минем өчен булган, ул вакытта минем өчен бик мөһим иде. Ә хәзер миңа дип карыйм. Ләкин соңгы арада мин уйлый башладым, тукта. Мин ул вакыттагы булган минем баш мием аны шулай мөһим итеп кабул иткән икән. Демәк, ул шын мәгънәсендә минем өчен мөһим булган һәм мин аның дәрәҗәсен хәзер төшерсәм, мин үземне, демәк, хөрмәт итмим дигән сүз. Һәм мин аңлый башладым, ул проблемалар миңа кирәк булган. Юк, алар миңа кирәк булмаган. Ул проблемалар булган, һәм миңа ул проблемаларны җиңү кирәк булган. Ә җиңү өчен минем эшемдә булган төрле сораулар, икеләнүләр, бәлки кулларымда төшкәндер, бәлки мин тырмашып, сугышып барганмындыр, аны ул проблеманы, ул задачаны дип әйтик инде, ул минем максатымны ирешү өчен мин авыр булган. Һәм шул минем атлавым мине көчәйткән дә, һәм мин менә бүгенге көнгә хәтле барып җиткәнмен, һәм мин ул минем байлыгым дип әйтә алам. Һәм хәзер минем алдымда шундыйрак ситуация булса, минем баш мием, минем монда булганым бар, хәтерлисеңме? Менә булай итәбез, все була, яхшы була. Ә бит минем алдымда һаман да минем өчен зур булган проблемалар килеп чыга кайчакта, беләсезме? Алар өчен минем өчен алар эшләргә дигән проблемалар. Ләкин мин шул ук вакытта уйлыйм, менә үтәр бер 10 ел, мин әйтермен, хәтерлисеңме, син бик игътибарлы шушы проблемага караган идең. Ул проблема сиңа мөһим иде, дөрес эшләгәнсең. Ул проблема, менә бу проблема миңа мөһим булмаса, мин аны җиңмәс идем. Мин бәлки сытылып калган булыр идем. Менә шундыйрак минем фикер, булган проблемаларым, булган авырлыкларым, ситуациялар, алар мине тәшкил итә. Мин алардан торам. Ләкин мин проблемалардан тормыйм, юк, менә булай әйтәм. Мин әлеге проблемаларны җиңүләрдән торам. Әгәр дә ул проблемалар булмаса, мин бәлки амеба булыр идем. Мин, әгәр дә менә минем янымда Илгиз килеп басса, мин аңа шундый киңәш бирер идем. Нык бул. Шундый ук нык бул. Шундый ук көчле бул. Шундый ук нечкә бул. Шулай ук менә хисле булырга тырыш.
Менә минем бит 2 малайым үсеп бара. Мин аларга менә бүтән аларга бүген әйтеп үткән сүзләрне теге вакытта Илгизгә дә әйтердем. Синең янында Илгиз, синең янында гел Илгиз. Курыкма. Мин улларыма да шулай әйтәм. Улларым, сезнең янында гел әти. Все будет хорошо. Хөрмәтле яшь үсмерләр, минем сезгә шундый киңәш, иртәрәк башлагыз. Үзегезнең юлыгызны иртәрәк сайлагыз. Менә берничә көн уйлап йөрегез, нәрсә мин яратам? Менә мин, мәсәлән, кемдер ярата тегергә. Все. Менә шул яратуны кайчандыр сез нәрсәгәдер гашык булгансыз икән бер һөнәргә. Менә шул гашык булганыгызны онытмыйча иртәрәк башлагыз. Чөнки, мәсәлән, Илгиз абыегыз что-то бик озак барды. Мин ничектер менә, шунда бардым инде. Әкрен генә. Ләкин мин күрәм хәзерге менә җырлый башлаган яшь егетләрне, кызларны, алар умырып баралар. Һәм мин күрәм, аларда потенциал күп. Менә иртәрәк эшли башлау түгел, менә иртәрәк үзегезне өйрәтегез, иртәрәк үз хыялланыгыз, иртәрәк барыгыз. Менә килеп чыга, килеп чыкмый, сезнең инде бер 20 яшьләргә, 25 яшьләргә сезнең уңышыгыз күбрәк булыр. Чөнки соңрак башласагыз, соңрак уңышка ирешәсез. Иртәрәк башласагыз, иртәрәк ирешәсез.